Алар бүгін йокташлары алдында чынлап имтихан тотты, жидди имтихан. Жауаплы. Чөнки залда отырушы, һәр тамашачы ул булырга мөмкин. Синең бергә башлап җибәргәндә синең беренче укытучың яки беренче вокал тавышны камилләштерү укытучысы, шулай иттереп әтиәнең, авылдашларың, синең дусларың, алар барыбер сиңа шундый айрым бер матур зауклы күрәселәр килә алар сәхнәдә, үзенең үз ягындагы үскән. Сәхнәдән Сиринәнең регалиялары еш яңгырамаса да, йокташлары аның республиканың иң моңлы сандугачы булып танылуыннан хәбәрдар. Татар моңы Рәшит Вахапов исемендәге конкурслар лауреаты, Болгар радиосы милли премиясе лауреаты, тыйнаклык һәм югары дәрәҗәдә интеллигентлыкның үзе булып торучы Сиринәбез Нурлатлыларны кич буе моң кимәсендә чайкалдырды. Һәр вакытта да канатланып, рәхәтләндереп кайтам үземнең туган ягыма. Чөнки миңа килгән моң ул Нурлат ягыннан килгән моң. Үрнәк чишмәсе. Үрнәк ягында әтиәнем шунда уйнап үсеп, шунда һаваны сулап, чишмәләрне эчеп, Чирмешәнең суында сулар кирип, менә шунда миңа моң һәм мәхәббәткә, табигатькә, иҗатка гашыйк булу, менә ул туган ягымнан килә. Безнең инде Сиринә белән иҗади дуслыгыбыз инде күптәннән. Ул минем күп кенә җырларны башкара. Бер сулышта үтте шундый концерт. Икенче бер якташыбыз, шундый ук талантлы, кабатланмас тавыш иясе Рөстәм Насыйбуллин да бу көнне якташларына зур иҗади бүләк ясады. Татар моңы Рәшит Вахапов, Салих Сәйдашев, Әлфия Авзалова исемнәрендәге җыр бәйгеләре конкурсы җиңүчесе чыгышларын якташлары аның иҗатына улы бәя буларак алкышларга күмде. Имтихан тоткан кебек инде. Экзаменда теге каушау була, монда да шулай ук. Алла берсә җыелып, бисмилләһләрне укып, Алла берсә әйбәтләп җырларбыз дип уйлыйбыз инде. Гөлназ Гафурова исемендә Нурлатлылар өчен ят түгел, әтисе Фомадан Нурлатны туган ягым дип саныйм ди үзе дә. Шул Нурлат безнең өчен балачак иң матур, иң татлы, тәмле вакыт минем өчен. Имтихан уңышлы узды. Бик ошады концерт. Якташларыбыз чыгышлары һәм Казан дәүләт филармониясының данлыклы Казан бию ансамбле тарафыннан сәхнәгә куелган төрле жанрдагы биюләр күңелне күтәрде. Яшь талантларыбыз да эшләренә замана биргән бәяне якташларына җиткереп, алга таба яшәр өчен бетмәс көч алгандыр мөгаен.